Исәнмесез, алдымнарны башлыйбыз. Безнең иҗат төркеме бу кайнап торган атнаның иң мөһим темаларын сезнең игътибарга тәкъдим итәргә әзер. Студия Сәрия Хабибуллина бүгенге чыгарылышта. Аннан күтелгән җавап моннан килде. Дәүләт теленең статусын таныдылар. Алда ни көтә? Предусматривается возможность до 2 учебных часов в неделю на изучение государственного языка республики. Жон бирсәң жүн булыр. Милли институт проекты кайда ярала? Барлык фәннәрдән дә, барлык белгечлекләрдән дә җитмәс килеткән, чөнки инде тарқатып бетерләр, туздырып җыеп аларга була. Бер ярдәмнең мин каршылыгы, ни өчен бездә фермер булу кагаздә генә җиңел. Ясай субсидия бирәләр, ед башка гына. Эш күрсәтмәсәң акча булмаячак. Референдум узмаган үз идарәләрдә гаепне оттан эзлиләрме, тәртәдәнме? Бер ике чатка белдерү язып, элгәләр дә шуннан кеше җүләр кебек референдумга килелде буйладылар. Әгәр авызың кәкере булса, кызгы көп келемәскә дигән сүз булай. Алтын Йолдыз милли премиясе. Кыздырмасаң жырламыйлар, жырламасаң бирмиләр. Ике атна көткәннән соң тел мәсьәләсенә карата федераль дәрәҗәдә яңалык җиткерделәр. Кичә ил президентының Идел буе округындагы вәкаләтле вәкиле Михаил Бабич Казанга телләр белән бәйле ике яңалык алып килде. Беренчедән, ул округ мәктәпләрендә рус телен уку сәгатьләре Россия мәгариф министрлыгыннан кушылган дәрәҗәгә җиткерелде, диде. Моңарчы сәгатьләр саны тулмаган. Икенчедән, җитәкчелек төбәкләрдәге дәүләт телләрен укытуга кагылышлы законнар була торып та, аларның уку стандартларында камилләштерелмәгән булуын таныды. Һәм аларны укытуга кагылышлы карарлар һәм үзгәрешләр булачагын хәбәр итте. После обращения президента Республики Татарстан Рустама Нургалиевича Миниханова данный вопрос был еще раз внимательно изучен. И Минобразование Российской Федерации разработало методические указания по реализации права граждан на изучение государственных языков республик, входящих в состав Российской Федерации. Впервые в учебных планах в части, формируемой участниками образовательных отношений, предусматривается возможность до 2 учебных часов в неделю на изучение государственного языка республики. Соответствующие методические указания, насколько мне известно, Миноборнауки направят в регионы в ближайшие дни. Бу темага Дәүләт Советы чәршәмбе көнне әйләнеп кайтачак. Сессияда депутатлар яңадан тел мәсьәләсен карый. Телгә чыннан да игътибар зур. Бүген дөнья татарлары туган телдә диктант язса, узган елларда Казанда акыл фабрикасы проекты ачылды. Монда татар телен үтемле итеп укытудан тыш, милли университет булдыру турында тәкъдимнәр яңгырады. Бу атнада безгә билгеле булганча, Татарстанның мәгариф министрлыгында милли педагогика институтын торгызу буенча концепция карала башлаган. Исегезгә төшерәбез, 21 сентябрьда президент Рөстәм Миңнеханов еллык юлламасында милли институт булдыру кирәклегенә басым ясаган иде. Татар җәмәгатьчелеге моны туган телне саклауның бүген иң мөһим юлларының берсе дип саный. Шуңа да фикер алышулар республиканың үзендә генә түгел, читтә дә бара. Айзар Шаймарданов үз концепциясын төзегән галимнәр белән аралашты. Җиде юл чатында торган милләт кайсы юлдан китер? 90-нчы елларда суверенитет яулаганнан соң милли университетны берничә тапкыр оештырып карадылар. Менә шушы элеккеге балалар бакчасы бинасында 3 факультеттан торган Татар дәүләт гуманитар институтында. Шулай ук Тари Татар Америка төбәк институтында ачканнар иде. Соңрак исә барысында берләштерделәр һәм 2005-нчы елда Татар дәүләт гуманитар педагогика университеты оешты. Әмма берсе дә озын гомерле булмады. 2010-нчы елда Казан федераль университеты оешкач милли институтка ясин чыктылар кебек. Менә шулай. Милли университетның юлы һәр вакыт сикәлтәле булды. Милли институт кыру идеясы соңгы тапкыр 2 ай элек күтәрелде. 21 сентябрьдә президент Рөстәм Миңнеханов еллык юлламасында милли педагогик кадрлар әзерләүче институт торгызылачак дигән иде. Подготовку и переподготовку учителей, в том числе на базе воссоздаваемого национального педагогического института. Татарстан да шулай уйларга тиеш. Ул, мәсәлән, әйтиксез 500 баланы, һәр ел 500 баланы кабул итеп, юкса 300 баланы мы 100 хатта 100 баланы кабул итеп дә аларны үзегез укытсагыз сезнең мәмләкәтегездә ничектер инфраструктура курылган. Юлай Шамил углы Америка татары. Кушма Штатлардагы Висконсин Мадисон университеты һәм Казахстандагы Назарбаев университеты профессоры тюрколог. Әле 2000-нче еллар башында ук милли университет концепциясын кыра, хәтта республика җитәкчелегенә дә әлеге идеяны тәкъдим итә, әмма ниндидер сәбәпләр аркасында ул чактагы проект тормышка ашмый кала. Быйыл ул бізге Скай Баша Татар Халықара Университеті концепциясын тәқдим етті. Ол тулысы білян Америка мәғариф системасына негіздені. Нинди кадрлар әзірлейсіз деген сұрау дұрыс түгіл. Ол дұрыс сұрау түгіл. Чынки Американ университетлары кадр әзірләмей. Алар критикалық
düşünceni yaza alını öğretirler. Bu King Reuş'ta bilim alır. Onun için tabii ki çit ilden de muallimlerini kitirerek kirek bulur. Tatarstan'ın üzerinde de kaybır muallim. Yolay Şamiloğlu'nun ideyaları Tatar cemaatçiliği için künnen kün mühimrek bula bara. Yuvar bilim Tatar dinde yokken, demek Tatar gimnazların, Tatar mekteplerinden çıkan kişilerinin Tatar dilini bilip kompetensisi bir kuk alıtırmışta kirek bulmaz. Россия Фәннәр Академиясы фәнни хезмәткәре Илшат Сәйтовның концепциясы Юлай Шамилулланыкыннан томырдан аерыла. Ул тәкъдим иткән вариантта бакалавриат булмаска тиеш. Аның каравы милли институтны тиз арада оештырып җибәрергә мөмкин. Аерым лекцияларны курсларын булдыру бик зур вакыт кирәктерми. Инде магистратурага килсәк, башка университеттагы татар телле группалар ашырга дисәк, аларга вакыт күбрәк кирәк. Ләкин менә ул этаплап эшләгәндә инде киләсе елдан ашылып эшли башлаялар. Милли институтның өченче концепциясы Европа стандартларына нигезләнә. Аны Петербургтагы яш галим Альфред Бустанов тәкъдим итте. Касимия институты дип атарга тәкъдим итә ул аны. Төп укыту теле исә инглиз теле. Фән белән укыту бер юлы булырга тиеш. Демәк, студентлар лекциялар, семинарларда гына катнашмыйлар, шул вакытта ниндидер фәнни проектларны алып баралар укытучылар белән бергә. Ну, елына 10 миллион сум кирәк инде, но барбар теге әллә нинди космик бәрелми. Депутат Разил Вәлиев юлламада әйтелгән сүзләрдән соң 2018 елгы бюджетта институт өчен акча каравыны да сорый. Әмма безгә шундый җавап килде. Финанс министрлыгыннан һәм икътисад министрлыгыннан әле хөкүмәтнең карары булмый торып, без закон нигезендә бюджетка андый төзәтмә кертә алмыйбыз. Әйтәләр хаякта финанс юк диләр. Әгәр дә теләк булса, әйткәнемчә, финанс табыла. Спортка табабыз бит. Татарстан мәгариф министрлыгы бу мәсьәләне шәрехләмәсә дә, безгә милли институт концепциясе язылуын хәбәр итте. Тарих институты белгечләре бу мәсьәләне сузмаска кирәк ди, чөнки соңга калсаң, укытырлык кадрлар да җитмәскә мөмкин. Бүген шундый ноктада торабыз. Бүген әле без бөтен фәннәр буенча да татар телендә укыта торган кадрлар тәкъдим итә алабыз. Физикадан да, математикадан да, хәтта шундый тегәл дисциплинадан да, сапрама һәм башка белгечлекләрдән дә татарча укыта торган профессорлар таба алабыз. Инде 1-2 ел узгач, аларны табырга бик авыр булачак. Марат Гыбадиновның сүзләрен педагогика институтының элекке ректоры да Рузәл Юсупов раслый. Географияда, биологияда, химияда, бөтен фәннәрдән дә татарчада әзерлек идек укытучылар. Менә бу тәҗрибәне хәзер кулланып буламы? Барлык фәннәрдән дә, барлык белгечлекләрдән дә җитмәс кинәткән, чөнки инде таркатып бетерделәр, туздырып. Әле институт кына түгел, безгә университет кирәк. Милләт университетсыз яши алмый. Ул бервер каядыр кимчелек килеп туа, има ниндидер комплекс сыман, има каядыр рус университетына. Укыту гына түгел, ул фән белән шөгыльләнергә тиеш. Бүген алар әйтәләр фән дип, ул мәкалә чыгара да фән дип атый. Мәгърифәче Гаяз Исхакый бер гасыр элек милли мәгърифсез халыкның киләчәге дә юк дип яза. Татар әкренләп булса да моны аңлый бара кебек. Хәр хәлдә хәзер җәмәгатьчелектә татарның үз югары уку йорты кирәкме юкмы дигән сорау бөтенләй тормый. Заман вазгыят гомумән сырты белән куйды. Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Атнаның башка мөһим вакыйгаларын барлыкта дәвам итәрбез. Рустам Миңнеханов Жумға Михаил Бабич белән күп чараларда катнашты. Россия президентының Идел буе федераль округындагы Тулы вәкаләтле вәкиле православ җәмәгатьчелеге белән очрашты. Теләче халкын район оешуга 26 ел тулу белән котладылар. Хәзер хоккейчыларның үз боз сарае да бар. Хыялыгыз тормышка ашты. Сезне барыгызны да шушы зур тантана белән котлыйм. Барыгызга да исәнлек, саулык һәм киләчәктә дә Теләче районы менә хоккей буенча да, бүтән спорт буенча да алдынгы булар дип ышанам. Минтимер Шаймиев Кремльдә Зөя һәм Болгардагы тарихи истәлекләрне яңартуга багышланган киңәшмә уздырды. Ул нәтиҗәләрдән канәгать. Казан изгон иконасы соборын торгызу да график буенча бара. Есть расчеты, как в любом деле, но их губительных, по-моему, нет. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстан дәүләт советының президиум утырышын уздырды. 29 ноябрьдәге сессиядә Кабат республикада дәүләт телләрен укыту мәсьәләсен караячаклар. Моннан тыш көн тәртибенә 15 мәсьәлә чыгарыла. Алексей Песошин видеоконференц элемтоша Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Козык оештырган киңәшмәдә катнашты. Төзелеш ресурсларына бәяне күзәтү, бу өлкәдәге кагыйдәләр үтәлеше хакында фикер алыштылар. Субъектлар тарафыннан бюджет үтәлеше, төбәкләрнең үзләренә алган йөкләмәләрен үтәүгә дә тукталдылар.
Ильсурметшин Московский мәдәният һәм спорт үзәгендә капиталь зөкләндерү эше белән танышты. Бина инде 1939 елда төзелгән. Шул вакыттан бирле ремонтлау башкарылмый. Бүген максат халыкны бергә кызыклы чаралар аша җәлеп итү. Без хәзер авылга юл алырбыз. Анда шибешләрне саныйлар. Бер райондаларны быел гына үстерә башлаганнар, кемнәрдер кошларны мөгезләр итәрлеккә алмаштырган, кемнәрдер икеләнеп тора, эшлисеме, юкмы. Татарстан авылларында эшлекле мөхит төрле, аны районнарга чыгып бәяли башладылар. Авыл эш булса яши, халык эшле булсын өчен республика бюджетыннан ел саен 2 миллиард сум акча бүленә. Мондый ярдәм әлегә бер төбәктә дә юк. Тик ни өчен грантлар була торып та аннан файдаланучылар теләгәнчә күп түгел. Акчаларны кайтаручылар да бар. Ләйсән Сабирова бер ярдәмнең 1000 каршылыгын ачыклады. Һәрбер хуҗалыкта бит инде без кичә вакыттан бит 5-6 үгез, 2 сыер асрап үстек бит инде. Мал асрау алда гадәти эш, аны никадәр үршетү инде икенче мәсьәлә, ди Гафур Зарипов. Бүген ул республикада танылган баллы, маллы, җирле техникалы крестьян. Лава безнең лайфстайлның инде бик катты инде, ул инде мине тәрде. Шәсен Гафур, бер пасекада утырасың, син бит булдырасың, давай, тегеләй, давай, ул тәрде җир. Он был шлан шушу, урынның битләреннән наработа шландык. Хәзер аның 400 баш умартасы иткә дип үстерелә торган 50 баш үгезе 2 дистә аты 420 гектар җире бар. Аның кебек инициатив алдынгы карашлы фермерлар турында матур итеп авыл тоткасы диләр. Шуннан да үзе яшәгән, эшләгән җирлектә күп булмаса да эш урыннары булдыра, салымын түли, яңа башлангычларда ярдәм күрсәтә. Агросәнәгать комплексы үсешенә дә саллы өлеш кертә. Республикада азык-төлек продукциясының яртысы фермерлар җитештергән. Әмма бу күрсәткечләр җиңелгенә бирелми. Җир бирү бу мәсьәләне лаеш очрагында уңай хәл итә алсалар да, эше кымга терелгән фермерлар аз түгел. Әйтик, Алабуга районыннан фермер Сергей Шалин турында сөйләгән бар иде. Ул фермала, әмма сүзгә ышанып җирне рәсмиләштерүне суза. Нәтиҗәдә җир дә бүтән хуҗага күчә, фермерның киләчәге дә сорау астында, судтан башы чыкмый. Крестьяне без земли или земля без крестьян? Если земля без крестьян, значит пустые территории. Государство или без нәрсәгә предпочтение бирергә тиеш, беренчесенәме или икенчесенәме? Каршылыклар бар. Шуңа төрле районда төрле отношение сельское предпринимательствога. Җир кешесенә мөнәсәбәтне үзгәртү, эшләргә теләгән кешенең башта кулыннан тотып йөртү. Татарстан очрагында дәүләт ярдәме нәтиҗәлелеген арттырыр иде бу. Моңа әлкидә узган киңәшмәдә басым ясадылар. Шушы эшебезне күрсәтебез дә килә. Аның кызыгын да кирәклеген дә аңлатасы килә халыкка һәм җитәкчеләргә. Озак елларда күп эшләнде дип әйтәсем килә. Татарстанда ел саен хуҗалыкның кеше формаларына ярдәмгә 2 миллиард сум акча бүленә. Шәхси хуҗалыкларда савым сыйрларын саклап калу өчен генә дә 360 миллион сум. Кайбер күрше төбәкләрдә агрокомплексның бер еллык бюджеты бу. Ниндидер сүтеп кыра торган өр яңадан яңа, андый нәрсә табу кыен. Аннан соң үзебез дә авыл малайлары бит инде шул тормышны күреп үскән кешеләр, аларның тормыш фәлсәфәсе безгә якын әйбер. Безнең моңа кадәр керткән программалар, алар һәрберсе үзен үзе аклап бара. Микрофермалар күп төзелә. Бер елда 378 ферма ярдәм алган, әмма Татарстан өчен бу аз. Вакыт икенчене күрсәтә. Һәрберсен мал асрауга үгетләп йөргәнче, инде терлеге булганнарга ярдәм күрсәтү нәтиҗәлерәк. Аксубай, Лениногорск, Алексеевск бу мөмкинлектән файдаланып калырга ашыккан. Әмма мулла кызында да була гаеп дигәндәй, ярдәм механизмы камил түгел. Бу инде Азнакай районы Габидуллинарның кас фермасы. Хуҗалыкта алар 500 баш. Сатарга урын эзлисе юк, килеп алып китәләр. Дәүләт ярдәме белән хәл катлаулы. Ул 100 баш кышкыртка гына бирелә. 50-дән 100-гә хәтле генә дип каралган бит хөкүмәт түли торган субсидия. Менә кеше күпме асрый, шуның барына да түләнсә әйбәтрәк булыр иде. Банк кредитлар белән проблем инде. Мондый кагаз ярга кирәк, кагаз баткасы шуңа күрә үз кеше белән эшләргә тырышабыз күбрәк. 5% кредит алуны фермерлар тамукны 5 тапкыр әйләнеп чыгу белән чагыштыра. Продукция сатудан кергән акча хисабына эшләү кулайрак. Әмма товарны кайда сатасы? Икмәк уңгач та авыр. Алып сатарлар 3-4 сумнан алырга риза. Кулланучыларны бер тикләп эзлиләр. Ничә ел инде җитештерүчеләр кооперативлары булдыру турында сүз бара. Әлегә кагаздагы 206 берлекнең 76-сы гына бар. Аның икенче этабы мини-агросәнәгать парклары ачу. 18-нче елда 7 муниципаль районында төзелеш барырга тиеш. Яннан соң без уже аякны тирәп әйтергә безнең мөмкинлек була шул торговый сетьларга безнең продукцияны поставлять. Хакыйкат бәхәстә туа диләр. Программаларның нәтиҗәлелеген аларда катнашып караган фермерлар гына белә. Мондай очрашулар әле Алабуга һәм Татыш районнарында узачак. Шуннан соң дәүләт ярдәменең нәтиҗәлелеген арттыруның яңа алымнарын караячаклар. Ләйсән Сабирова, Фуат Гайсин, Марат Зайдуллин, Булат Шәфигуллин, Ягавасыр каналы.
Президентлар остынан да урындықлар ұша. Красноярс тұрақшылары қорыс түннен шерем шаба. Қазір Қодақ сахифесі Данил Сафаров инде студияда. Исәнмесіз. Мұннан нәқ ярты йыл элек Түркия башлығы Россиялеләрге үз помидорларын рекламалап киткен иде. Екі президент ұшырашуында Эрдоган бұлай дейді. Біздің арада барлық аңлашылмаушанлықта хәл етілді. Помидордан қала. Кроме помидоров, мы пришли к согласию по всем вопросам. Несомненно, турецкие помидоры, они и вкусные, они и дешевые. И это наш совет нашим партнерам. Шул вақыт ойлап қойған едім. Екі президент жеңе алмаслық нендей шундай помидор екен ол. Нихаят, қызыл яшілшә жеңді. 1 декабрьдан аны қабат Россияға Түркиядан кертә башлайлар. Дұрыс язға қадар ғана өзібізнікі үлгере башлағанша. Инде бар үпкер әншілер де тамам дегенде ғана тағын бір тиір келіп шықты. Бу атнаны Сочида узған Россия, Түркия һәм Иран жетекшілерінің ұшырашуында Путин Эрдоганның орындығын бәріп шырды. Әлбәттә, видеодан көрінгәнчә, бу ялғыш келіп шыққан. Путин Эрдоганға орындықтан күтәрелергә ярдәм итәргә теләгәндер. Аннары бит орындық бәріп шыру ол самолет бәріп шыру түгел. Джентльмены, у вас совсем плохо с чувством юмора. Это шутка была. 4-5 көннән инде қышқа қырабыз, қар әлі хаманда йоқ. Аптырағаш Алабуғада таллар қабат бірілене башлаған. Тал бірісі, тал бірісі, тал бірісі талларда деп жырларсың декабрь башында. Аның қарауы Якутияда салқын. Оймекон балалары буатнаны 50 градус морозда оқырға барған. Норматив бойынша 52 болса ғына үйде қаласы екен. Жәлләдім якут балаларын. Йоқ, туңғандардыр деп түгіл, керісінше. Бізде 30 градуста мәктеп ішлемесе, біз шатлана-шатлана урамға хоккей ойнарға шығып кетейдік. Міскін якут балалары да ол күнні балыққа бара алмай қалғандыр. Табиғи аномалиялар дегеннен буатнаны патриарх Кирилл да аномаль фикір айтып ташлады. Бектезден ақыр заман жетешек дейді ол. Кішілік дүниясы шуңа таба бара. Мұны көрмеу үшін суқыр болырға керек. Қызық, патриарх нәрсені көз алдында тұтқан екен? Табиғи аномалияны ма, әллә кішілерінің аномалияша баруын ма? Мұғайын екіншісіндер. Әне қарағыз, кеше Красноярскіда коммуналь хужалық қызметкерлері қар астында қалған ширәмні шабып бітірді. Бик бәрәкәтлі іш. Хәтті ағаш жиудан да бәрәкәтлірек. Без ағашларына жуабыз, представляете? Тенде Шолпан Алмазовна жуа, бір өзіне бір ағаш. Буатнада республикада 19 күнні өзара салым бойынша ұзған референдум нәтижесін иғлан еттілер. Китті бәхәс, китті анализ, кім сойлаған, кім сойламаған, не үшін сойламаған. Ғымымен, менімше бұл проект соңғы 15 жылда барған жерлі өзідәрі реформасының әліге ең қолай формасы. Ол бір жерлікті ешәушілеріні ұртақ идеи яна туплай, әлбәттә башта бәхәсләштіреді. Соңынан жиылған сумманы нәрсеге тұтасын барыбір келешіп хәл етелер. Күзге көрінерлік ішілері бар, 66% халықтың участокларға келуі шуны дәлелі. Узған ел бұсан 69% бола. Бұл 852 өзідері қатнашса, узғанында бірге кем. Тек бұл 50% тауыр жия алмағаннар көбірек, 14, узған ел 10 ғына бола. Гүлнәс Сайфединова бір елі 3 район мысалында активлық һәм бетарафлық сәбәпләрін үзләді. Урамға біздің ташларын төше бітіресі бар. Ақша жиылсын ғына аңа орын табыла. 90% халқы тауыш берген бәрәскә ауыл жерлігінде таш жайылмай қалған урамдарына төшесі елға бойларын тәртіпке кетіресі бар. Өзара салым кіші башына 1000 сум, қоршы келушілер дүртеуіне бола. Ішлеген ішері көз алдында көпірлер тізіклендірілді. Юллар, асфальт юллар инде анда шықырланған иде, олар тізіклендірілді. Зират қималары яңғартылды. Барлық көңілділігі де сонда инде ауыл жерлігінің біз қаршы түгіл. Бір мәртебеде қаршы тауыш білгенім де жоқ, бармайша қалғаным да жоқ. Шуша ауылдағы мәріптім 63 жасында ауылының мотор болғанына бик сүйінеміз. Жидішер сайлаушысы болған ғайлалар бар. Өзара салым барысына бірге 7000 сумға түші. Бүтінімізге де береміз, 7 кіші ендіміз. Көп сәмейбіз. Аллаға шүкір, ауыл мотор ая, яңарталар. Қырдан ғана тыңлап, күзетіп тұрдым енді өзім. Бірден болып келді, һәм бірден тауышларым берділер. Қамы тамағы соба Көкмарада халық актив болса, 5 район сөлпәнлік көрсәті. Олардағы 14 ауыл жерлігінде референдумны өтмәді деп таныдылар. Петрешінің 4, Яшылызанның 1 юлы 5 сайлау участогына халық аз келе. Әйтек, Айша ауыл жерлігінде 200 сум жиярған ибары 20% кіші тауыш берген. Референдум ол бет той түгіл. Анда хәзерләнеп барға керек. Әзме көпме кішіні тәрбиелерге керек. Кішіге аңылатырға керек.
білдіру язып қойып мұнда. Бір-екі шатқа білдіру язып, әлділер де шуынан кіші жүлер кебік референдумға келер деп ойладылар. Порядкан наводит здесь. Ну, не за счет народа. Тәртіп керек енді тек холық хисабына түгел, нек дәулет ақша бермей. Келмегендер олардың дүниеда... Білмім нешке ешілері, оларға бір айбір керекмей. Денге жалқы, вот и все. Оқша жәл шулғына, өзігіз оңлағыз. Бектігі зұр болмаса, түйлерге болады манешіні. Іш көріне, іш көріне, іш көріне. Мені юлын не матур. Мұнда біз балутны сапағы біле ердері келеке. Делуйты где-то. Қоядыр ішлілер енді ол, біздің ұрамға келіп жетмейелі. Мені біздің ұрамға шләсәлер түйлер біз. Қар бір ұрамға, қар бір ауылға бір күнде шләп бітіріп болмайтындан. Утны да минем йорт янымда куйгыз. Юлны да минем урамга ясагыз. Алай бит булмый. План буенча киләбез. Ел башында җыелган акчаларны ут куюга һәм юлларга тоталар. Әле таш җәйләсе юлларда ремонтланасы күперләр дә бар. Тик киләсе елга боларга алынмаячаклар. Халык тавыш бирмәгәч, үзара салым җыелмаячак. Минем куршым бирмәде, мин дә бирмим дип әйтәләр. Менә шунлыктан аңлатабыз, аңлату эшләрен алып барабыз. Республика бойынша иң зур суммалар жиған ауыл Татар қазысы ұзған ел мында өзара салым кіші башына 2000 сум болған. Тауыш берушілерінің яртысы мұны хуплы, яртысы қаршы келе, бұйыл енді өзара салым көлемі 500 сумға түшкен. Нәтижесі ұзған елда референдумда қатнашқан 76% халықның 90% өзара салымны хуплы. Жетіп тұрадыр енді әнсі 500 сум. Тегесе ауырақ болған еметтік 2000 болғанда. Хамсы бик зенгенде моны күтәрдер. Зур сумма җыйган өчен узган ел җирлек башлыгын тәнкыйтьләүчеләр дә, мактаучылар да булган иде. Нәтиҗә бер юлы 5 урамга таш җәйелгән. Үзара салымны быел 4 тапырга киметүнең сәбәбен җирлек башлыгы эш күләме белән аңлата. Быелгысы елны водонапорный башнылар бездә икәү, шул ике башныйга забор тотып, шундагы территорияны тәртипкә китерү. Шуңа күрә 500 сумына. Халыкның қаршылықлы кішілер де бар, аяқ шала тұрған кішілер де бар. Но көбірек халық, бәрібір актив халық айтамыз, өзімізге деген ішке бәрібір керек деп қатынасайын. Республика бойынша референдумда 100-ден алып 1000 сум жию үшін тауыш берділер. Екі жерлікте халық өзара салымға қаршы шықты. Шиланғада 620-шенде 1000 сумны хупламадылар. Халық ашық көңіл білен шыннан келгенін, келмегенін біз көреміз. Шолық уақытта бір кімді деге күшлеп китермеген. Соң айтам бит инде бир яктан уюштурушуларга һәм җитәкчеләргә бир яктан кызганыш 3% җитмәп. Ну шул вакытта бу менә шынлыгын күрсәтә. Әгәр авызын кәкер булса, кызыгы күп келемәскә дигән сүз була инде без. Монда сумма сада кайбер чаракларда суммасы халык әгәр андый сумма булмаган булса, менә мин соңыннан ол территорияда яшаушылар белән сөйләшкәнем бар, үтмәгән җирләрдә. Алар әйтәләр, әгәр суммасы мондый булмаган булса, халык риза иде. 3000-дан артык бетендә авыл бар. Шуннан өчен бу бик кичкенә генә була торган процент, бәлки менә шушында вакытында кешеләр белән аңлашу җитмәгәндер дип саныйм. Тауыш беру бір хәл, әлі ол ақшаны жиып, ішке жигасы бар. Хәр хәлді референдум өткен жерліклер ниндейдер яқшы өзгәрішке үмітлене, ә өтмәгенлер сәбәп үзлей. Еш қына бұл соранлық, ақша беріп тәшінің нәтижесін көрмеу, халық арасында оңлату жетіп өтмеу, хәм неге біз дәулет ішлесін деген қараш. Дәулет сканси-кансо бізге отыранлары, шынды бай илде, шынды хәлге түшу, ауыла, мен аңыялмайм. Гүлнәс Сәйфетдинова, Марат Зайдуллин, Әмир Залишев, Яңа ғасыр каналы. Қышқына түгіл сезесіздер, яңа елда яқынлаша. Мен өзім мұны татар жешілары концертларының ершілігіне қорап бәйелім. Бір күнні ойдары, раязы, үлсүйесі қозан тамашашысына ғымымен ауырға тұры келе. Шулайда елінің түп вақиғасы, ол әлбәтті премиялар. 9 декабр күнні пирамидада Бұлғар радиосының 5-ші милли музыка премиясы тапшырылашақ. Бұл күнні татар эстрадасының ұлпат башқарушылары білен еш артистлар бір сәхнеде ұшыраша. Алтын елдіз кімнерге кетер? Қазір премияның ең қотлаулы этаптарының бірсі. Қойнар хит проекті оша ел жыршыларын барлайлар. Не үшін Венера Ғаниева репетицияларында ұшқыннар үші Айдар Ғалимов премия алдыннан Қозанда концерт бере. Бұл хақта Айгүл Бәдіреддинова. Міне ол татар эстрадасының «Йылдызлар фабрикасы» ТНТ каналының туры эфирінде «Қойнар хит» программасы.
Бирде яңғыраған татар жырлары үшін халық өзі тауыш бере. Хазір Ләйсән Ғимаева жырлай һәм аның үшін тауыш берушілерді бірме-бір арта башлады. Шулай тізіле де инде жыр һәм аны башқарушыларының рейтингі башта атаның иң популяр жырын сайлайлар сыңынан ойныққын. Премияға исә иң-иңнәр генә шығарыла. Олар инде белгілі, хәзір репетицияләр. Россия һәм Татарстаны халык артисты Венера Ганиева Болгар радиосы милли музыка премиясен быйыл 4-нче тапкыр алачак. Татар эстрадасы метры тамашачыны моңлы тавышы белән иркәләүдән тыш яш талантларны да сәхнәгә менгезә. Укучысы Азат Абитов монда 2-нче мәртәбә катнаша. Җавапсыз мәхәббәт җырчысы дип танылган яш артист быйыл кем-кемне гафу итәр җырын башкарачак. Кем бүген шулай сагына. Шулчы хисләр белән бер сәхнәдә шигырь ясаганда беренчен тулкынландыра. Бик күп әйберләргә өйрәнергә була. Сәхнәгә йөрешен, ничек үзен метрлар тота икән сәхнәдә. Яшьләргә ул бик файдалы. Андый менә мондый проектларда бергә җырлау һәм инде бу проект инде нәрсәсе белән аерыла монда. Әлбәттә яшьләргә дә игътибар ителә, ләкин арбадан төшереп калдырмыйлар урта буын җырчыларын. Сыйфатлы җырлар популяр башкаручылар Болгар премиясе тантанасы сыйфат яклы, шуңа да лауреатлар Сәнгать советы аша уза. Зауқлы киімлерден, матур иттіріп, бейрімге келелер, кешеге келелер емі. Хәм енді біз де өзі-бізіне мені шул ролге кіріп, өзі-бізіне неше кірік енді шулай зауқлы, матур, тәртіплі, оқылы етіп сәхнәге шығырға тиеш болабыз. Менім күлмәк болашақ Шамахат істі. Ол шынды теге глубокий дейді бізінде, терен Шамахат істі. Сәхне түсі, матур, елтырап тұратырған. Әмі түп мәселе ол әлбәтті сценарий. Сюжет линез әлбәтті бар. Өзіншелігін кетерге тұрышабыз. Барсында айтып тұрсам, сірі қалмаз. Ләкін көп кіне қоршылықлар қойыла, шынки бүгінгі заман, сәңғатіне, жырға, жырға мүнәсәбәт, шылай оқы, шығырләрге, оларына ижат етушілерге. Татар дүниесіндегі премиялар тарихында продюсерларыны белгілі бұттік, шынки әлі мұңаршаларының үші бірді белгіленмәген еді. Бұйылда біз тауымбір өзіншелікілі номинация кірдік, ол аранжировка ұстасы, ең яқшы аранжировка ұстасы. Шынки жырның оңышы көбіш рақта мұны аранжировканарына тұра. Біргіна сифат болға тиеш бұл яптан музыкада, әлбәтті ол жыр, ол музыка плагиат болға тиеш тұр. Қарап ұшыңа шаған, қарап ұмаңа шаған бетерлі деп деге әйтерлік болмасын. Татарстанның қан Башқұртстанның халық артисті Айдар Галимов та тамашаға әзірленіп ері. Бұ күндерді ол Қазанда концерт қоя. Тамашашы білен жанлы оралашу премия алдынан қымаша өйтмәзді. Болғар радиосы ұйыштырған тамашаға жыршының үміті зор. Зор география, зор аудитория. Мында бит радио да бар, мында бит яңа ғасыр телерадиокомпаниясы. Біздің шетте яшаған милләттәшләребез үшін ол бигрәк тә бик қадірлі, бик яқын, бик керек. Шуңа күрә анда өткәрелгән барлык фестивальләр, алар инде зур аудиторияға барып шыға дегенін аңлата. Болгар радиосы милли музыка премиясын тапшыру тантанасы 9 декабрь көнне пирамида көңілашу үзәгендә үткәреләчәк. Айгүл Бәдретдинова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа ғасыр каналы. Бу атнага менә шулар, киләсе шимбәдә очрашырбыз. Әлегә исән сау булыгыз.